Yıldızlar Festivali başlanır aldından rayon medeniyet yurtu koşunda мәгариф учрежденияларында эшләп килүче балалар хәрәкәтләре эшчәнлеген күрергә була иде. Яшь юл инспекторлары, яшь янгын сүндерүчеләр, мөстәкыйль балалар, волонтерлар, яшь армиячылар, Татарстан варислары берлеге, яшь мөслимләр, Россия укучылары хәрәкәте килгән кунакларны сәламләде. Какой ему предстоит пройти путь, длинный или короткий, счастливый или с определенными трудностями, каждый выбирает сам, и все, что это послано нас свыше. Поэтому мы говорим, что с нами рядом живут такие люди. И сегодня, преподнося этот подарок, мы хотим, чтобы этот человек смог приобщиться к нашей большой, прекрасной жизни. Пусть с такими возможностями, но все-таки познать этот мир. Яшь дусларыбызны котлар өчен Мөслим муниципаль районының баш табибы Мурзаханов Рамил Асгаровичны бирегә чакырабыз. Рәхим итегез. Барыгызны да бу бәйрәм белән котлыйм. 2018 ел Мөслим районы буенча сәламәт тормыш алып бару һәм профилактика елы итеп ялган иткәннәре һәм мин бик шат шушы балаларның да моңа өлешүгә кергән өчен сау сәламәт булыгыз, алда сезгә уңышлар.
һәм яшьләр бүлеге җитәкчесе Ишфат Римасович Ябаровны чакырабыз. Рәхим итегез. Шуннан да бүгенге Сәләтле балалар фестивале Мөслим йолдызлары чарасында безнең спортчы балаларны бүләкләү Татарстаныбызда булган спорт дөньясында Татарстанда булган спорт дөньясында зур тарихи көнгә туры килде. Үзегез беләсез, күпләрегез беләсездер, бүген безнең башкалабыз Казанга футбол дөнья чемпионатының футбол кубогы килде. Бу футбол кубогы килү тантанасына бик күп кешеләр халык килде. Ләкин халык кубокның авырлыгы 6 кг алтыннан ясаган булса да, алар кубокны күрергә килмәделәр. Аларны җыйды спорт. Спорт инде ул берләштерә, дуслаштыра, тәрбияли, дисциплина гайрәте характерын ныгыта. Шуңа әйткәндер бит, спортта душманнар юк, бары тик көндәшләр генә. Инде бүгенге Мөслимебезнең күгендә Мөслим йолдызлары кабынган икән. Бу инде йолдыз Олимпия уты кебек сүнергә тиеш түгел. Әгәр дә ул атылган чиракта да, ул инде бәләкәй спортчының җиңү хыялы булырга тиеш. Һәм әйтәсе килә, спорт дәвамлы булсын иде. Инде сез балалар менә җиңгәчтән пьесаларга менгәнсездер. Анда сезгә медальләр, грамоталар тапшыргандыр. Мин шуны телисе килә, сез инде пьесаларга менгәч, сезнең баш очында республикабызның гимны яки Россиянең гимны яңгырасын иде. Ринат Мухлисовичка сүз бирәбез. Соңгы төннәрдә Мөслимдә йоклап булмый, шуннан да Мөслимебезнең күгендә үзебезнең йолдызларыбыз балкып торалар. Шуннан да безнең кечкенә бала дөньяга тугачтан ул әтиәнисен сөендерергә дип туа, беренче адымнарын ясый, беренче авазларын әйтә. Бүген сез күреп торабыз, спортта гашык егет кызларыбыз зур буйга җитеп, сау сәламәттән дә үзегезнең уңышларыгыз белән инде әти-әниләрегезне, якын укытучыларыгызны һәм барлык райондашларыгызны сөендереп торасыз. Шундый уңышларыгыз алда да сезнең югалтмасын һәм үзегезнең кабынган йолдызларыгыз һәрвакыт үзенең җылысы белән якыннарыгызны, сөйгәннәрегезне җылтып торсыннар. Алда сезгә уңышлар, ныклы сәламәтлек һәм бергә булыйк. Рәхмәт. Тәбрикләп китәр өчен сүзне Зифа Басырова исемендәге мәдәният йорты җитәкчесе Кашапов Марат Иршатовичка бирәбез. Рәхим итегез. Шуннан бу Мөслим йолдызлары дигән талантлы балалар фестивален оештыру бик матур традиция килеп китте. Бүген ул Зифа Басырова исемендәге мәдәният йорты сәхнәсендә үтә. Һәм карагыз әле, чынлапта иң олы категория безнең сәнгатьтә катнашучылар. Без аларны бу балаларны һәрвакыт мероприятие саен күрәбез. Без аларны һәрвакыт алкышларга күмәбез. Алар һәрвакыт шундый матур, һәм ишанып калам, алар киләчәктә дә шундый матур сәләтле балалар булып, үзләре өстендә тагын эшләп, тагын да үсәрләр дип өметләнеп калабыз. Чөнки сәнгатьтә катнашкан балаларның аларның инде шәкле эшләргә дә вакытлары юк, аларның башка практически укудан кала бер эшкә дә вакытлары калмый. Һәм инде мин менә шушы алкышлар бары тик сезгә дип ышанып калам. Рәхмәт сезгә, бәйрәмегез белән. Увязался чертом, темного мужчина, что ты чем-то
Гаиләләрне тәбрикләү өчен сәхнәгә Мөслим муниципаль районы башлыгы урынбасары Әхмәтҗанов Азат Мөҗахит улына сүз бирәбез. Киләчәктә дә бармый талмый, киләчәк буынны тәрбияләүдә үзегездән зур өлеш кертәрсез дип өметләнеп калабыз. Инде үзегезнең балалар сезгә һәр вакытта да ышанычлы, таяныч булырдай зур, матур балалар булып үссеннәр. Рәхмәт сезгә. Olmatan kar suyu büyük dağlardan gile. Olmatan kar suyu büyük dağlardan gile. Sinigine göttem, sinigine sağlam, sinigine kuresim gile. Sinigine göttem, sinigine sağlam, sinigine kuresim gile. Olmatan kar suyu benim yürek yak suyu. Olmatan kar suyu benim yürek yak suyu. Sinigine göttem, sinigine sağlam, sinigine kuresim gile. Sinigine göttem, sinigine sağlam, sinigine kuresim gile. Olmatan dağları, üzüle karış dağları. Olmatan dağları, üzüle karış dağları. Sinigine göttem, sinigine sağlam, sinigine kuresim gile. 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 Sinigine, sinigine, sinigine kuresim gile. Sinigine, sinigine, sinigine kuresim gile. Научный сөз Мөслим районы Мәгариф идарәсе җитәкчесе Демидов Рафаэль Тимофеевичка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, кадерле укучылар, кадерле ата-аналар, укытучылар. Әлбәттә, без инде районда 3нче ел менә хәзер сәләтле балаларны шулай мактап үтәбез. Елдан-ел балалар күбәя, елдан-ел бу сәхнә җитми башлый. Инде сәхнәне закламый зурайта салмас ярый инде. Инде һәр кеше бит кош шикелле, кош канатсыз тумыйча, кешедә сәләтсез тумый. Безнең инде мәгариф бүлеге һәм инде район администрациясе белән бу эшне дөрес юлга гына җибәрергә тырышлык ясыйбыз. Инде администрация Сейчас Рәхим Хамишка бик зур рәхмәт әйтәсе килә, чөнки инде менә азакынчы елларда гына күпме ремонт, күпме бина төзелде. Алар бөтенесе балалар сезнең өчен, сез шөгыльләнсез өчен. Һәм инде мин уйлыйм, икенче елларга да, үтен елларга да безнең инде нәтиҗә команда күбәер һәм без үзебез дә күбәербез. Бәйрәм белән сезне һәм уңышлар.
Хәзер фән олимпиадаларының республика турында җиңү яулаган, призлы урыннар алган укучыларны котлау өчен сүз Мөслим муниципаль районы башлыгы, район советы рәисе Рамил Хәмзә улы Муллинга бирелә. Бүген инде Рафаэль Рафиш китте, сәхнәдә кеше була башлады. Бу инде әлбәттә бик зур куаныч. Номинацияларда күп була башлады, бүләкләрне дә биреп бетереп булмый, җитеп тә булмый бүгенге көндә. Бу әйбәт бу ансы да куаныч. Шуңа инде мин бүген зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Әлбәттә беренче чиратта монда утырган әти-әниләргә, монда утырган укытучыларга, аларның фидакар хезмәтенең җимеше. Әлбәттә менә бу җиңүләр bir яктан гаиләнең җиңүе булса, икенче яктан мәктәпнең җиңүе булса, иң мөһим әлбәттә ул районның җиңүе. Чөнки һәрбер эшләгән эшебез, һәрбер шушы мәгариф өлкәсенә юнәлтелгән кешебез ул әлбәттә киләчәккә салган нигез. Үзебез күрәбез бүген республика күләм президентыбыз нинди игътибар бирә шушы өлкәгә. Иң күп ресурслар, иң күп акча чыгымнары әлбәттә шушы өлкәгә юнәтүнең әлбәттә нәтиҗәсе дә булырга тиеш. Һәм инде менә монда басып торган балаларыбыз, һәм инде монда утырган залда булган балаларыбыз әлбәттә шушы хезмәтнең җимешедер. Шуңа күрә мин инде ихлас күңелдән рәхмәтемне җиткерәсем килә. Әгәр дә инде чыгым да чыгарып, аның нәтиҗәсе булмаса, агач үсеп, аның җимеше үсмәсә, әлбәттә күңелле булмас иде. Без бүген шушы утырткан агачның җимешедер. Biz үзебез эшләгән эшебезнең дә әлбәттә төп юнәлеше ул мәгариф. Чөнки мәгариф ул инде җирлегебезнең бүгенге тормышы, аның киләчәге. Менә азакынчы елларны карасак, җирлегебез нинди гүзәлләнә, ничек матурлана. Әлбәттә ул киләчәккә салынган нигез. Һәрбер утырткан агачыбыз, һәрбер ремонтланган бинабыз, һәрбер эшләгән эшебез әлбәттә ул киләчәккә юнәлтелгән. Һәм инде мин инде ихлас күңелдән рәхмәт итәсем килә беренче чиратта шушы балаларның тырышлыгына. Менә бүген һәрбер тырышкан эшегез әлбәттә ул киләчәккә сезнең нигезегез. Тормышта тырышып кына ирешеп була. Без дә заманасында кече мәктәптә укыганда бик тырышып укырга тырыштык. Беренче булырга тырыштык. Һәм менә ниһаять мин сезнең каршыгызда бүген район башлыгы булып басып торам. Сезгә дә мин уңышлар телисем килә. Кайда гына эшләсәгез дә, кайда гына булсагыз да, һәрбер эшнең асылы, һәрбер эшнең нәтиҗәсе һәм әлбәттә уңышы ул хезмәт. Шуңа күрә хезмәтне сөйгез, ватаныгызны сөйгез, илегезне сөйгез. Әти-әниләрегезгә ихтирамлы булыгыз, укытучыларыгызны һәр вакытта онытмыйча бергә булып, матур итеп сезгә тормыш кылырга насыйп булсын. Без инде үзебезнең чиратта сезгә тагын да уңайлырак мәктәпләр, тагын да уңайлырак класслар, тагын да уңайлырак җыр, бию һәм башка юнәлештә үсеш өчен, фәндә үсеш өчен булган мөмкинлекләрне сезгә ачып торырга. Шуңа күрә сезгә уңышлар, киләчәктә дә шулай сәхнә тулы булып, матур итеп тормыш кылырга насыйп етсен сезгә. Бәйрәмнәр белән барыгызны. Love
26 мая приглашаем на праздник «Каравон». Ансамблю «Каравон» исполняется 30 лет. Гость праздника — народный артист России Надежда Бабкина и ансамбль «Русская песня». За 2017 год в Татарстане жертвами пожаров стал 141 человек. Более 65% погибших находились в состоянии сна. Как сберечь жизни близких людей? Автономные пожарные извещатели. Простые и легкие в обращении. Крепятся с помощью саморезов. Не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Стоимость невелика. Эффект максимальный. Год безлимитного интернета на тарифном плане «Айда». Зайди на сайт start.letai.ru, узнай подробности и забери свой код. Мобильная связь «Летай». Ура! Сабантуй журналы килде. Бик кызыклы һәм матур журналны зарыгып көтәбез. Ул баш ваткычларга, рәсемнәргә, уеннарга бик бай. Кайбер язмаларның видеосын да карап була. Сабантуйга без язылдык. Сез дә язылыгыз. Мы могли бы долго рассказывать о своей истории. Как построили современный нефтеперерабатывающий завод. Как создали, пожалуй, лучшее дизельное топливо Танека. Исключительное по своему качеству и чистоте, благодаря передовым технологиям производства. Но сейчас на разговоры нет времени. Ведь вы уже приехали, и мы не можем заставлять вас ждать. АЗС «Татнефть». Просто вы здесь главный. Даже игрушки понимают, что безопасность ребенка – лучший подарок на Новый год. Ребенок в машине должен быть в автокресле. Собираетесь в путешествие? Ничего не забыли? А как же загранпаспорт? Как его оформить? Какие для этого нужны документы? Брать справку на работе? А куда потом идти? И как можно оплатить? Тут недолго и растеряться. Хорошо, что есть электронные госуслуги. Теперь вы сможете подать заявление на получение загранпаспорта, не выходя из дома. На портале вся процедура подачи не займет много времени. Все, что необходимо, это заполнить удобную форму заявления на получение или перевыпуск загранпаспорта, а проверка данных пройдет автоматически. О готовности паспорта вы узнаете благодаря уведомлению. И никаких очередей. Теперь осталось только забрать паспорт в отделении ФМС. Госуслуги проще, чем кажется.